Менә кай вакыт безнең кайбер яшьләребез сугыш турында төрле әйберләр әйтәләр, шушы җиңү көннәрен бәйләп итү турында да төрле әйберләр әйтәләр. Анда әлбәттә сугыш кирәк әйбер түгел, әмма сугыш вакытында безнең әби-бабаларыбызның түккән каннары, түккән күз яшьләре ул хәләл. Менә безнең әби 5 бала белән калган сугышта 6-нчы кырсакта булган. Бабайны августта алганнар, августта сугыш калганнар, август ахырында Кукмарадан үтә икән дигәч, әби 13 сентябрьдә бәйләгән ул, шул 9 айлык йөкле килеш 2 сутка җыяу Кукмарага барган, шул бабайды күреп калырга инде. Аннары күргән улардан бер кайткан битен күрмәгән инде, менә 6 бала. Бабай киткәч 6-нчысы туган 2 саштан үлгәндер, үскән, менә балаларын да ташламаганнар, бер тиен сезгә хөкүмәткә колхозда да эшләгәннәр. Менә аларның күргәннәре, аларның түккән күз яшьләре, аларның маңгай тирләре хәләл. Менә без шушы хәләллек алдында бүген хөрмәт итәбез. Инде шундый әфәтләр безнең буынга, безнең оныкларга, балаларга килмәсен дип телибез. Һәм инде siz mında oturuşu ветераннар, әле siz ветеран гына түгел, менә Пәйгамбәр саллаллаһу бер хадисе бар. 90-дан үткән кеше җирдә Аллаһ Тәгаләнең әсәре булыр ди. Монда инде 90 тулмаган кеше юк, Али җанабый мактана миңа тулмады ди. Әмма шәригать буенча 30 елга 1 ел өстәләр. Яшьләрегезгә 3 ел өстәгез. Ничә яшь менә шәригать буенча 30 елга 1 өстәләр. Шуңа күрә инде 90-ны тутырмаган сугыш ветераны юк. Аларны сөендерү турыдан-туры Аллаһ Тәгаләне сөендерү шикелле булыр ди. Аларның дуасын алу турыдан-туры Аллаһ Тәгаләнең дуасын алу шикелле булыр. Аларны рәнҗетү турыдан-туры Аллаһ Тәгаләне рәнҗетү шикелле булыр. Һәм алар үзләрен хөрмәтләгән, үзләренә яхшылык эшләгән кешеләргә җәннәткә керергә шәфәгатьче булырлар ди. Сез менә шундый кулаклы кешеләр монда җыелгансыз. Müfti Хәзрәткә бик зур рәхмәт, менә монда матур иттереп җыйган өчен. Инде безгә дуаларыгызны бирегез. Сезнең дуаларыгыз бик кадерле. Бик зур рәхмәт Müfти Хәзрәт шундый матур чараны үткәргән өчен, ветераннарыбызны хөрмәтләгән өчен. Алга таба да илләребезгә тынычлык бирсен Аллаһ Тәгалә. Бергә матур иттереп, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә барчаларыбызга да насыйп булсын.